Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Сәгать әфәнде башта үзегә җитәкләгән Төркия авазы редакциясе хакында сөйләп китсәгез иде, кайчан оешты бу редакция һәм анда кемнәр эшли? Түркия авазы радиосының татар редакциясы 1998 елда оештырылды, төзелде. Беренче тапшырылыш 26 май көнне эфирга чыкты. Радио толкыннарда. Һәм менә бүгенге көндә безнең редакциядә 3 кеше эшли. 4 кеше иде, хәзер 3 кеше калдык. Безнең кызларыбыз, үзебезнең татар кызларыбыз, биредән Татарстаннан күчеп китеп, анда Киевгә чыккан. Безнең татар кызларыбыз Арча кызы, Сарман кызы, bir Кукмарык кызы бар иде. Элек инде 98 елда кабат менә Марс Тукай эшләп алды, Райнур Шакиров эшләде безнең редакцияләребездә, Алсу Камалиева эшләде. Бүген көндә Гөлгинә Нәфәс эшли, Алсу Далян эшли. Төркия авазы радиосы төзелгән көндән бирле татар диаспорасына, татар дөньясына да бик зур игътибар бирә. Әлбәттә инде без Төркия дәүләт телерадио компаниясына бәйле буларак эшлибез. Төркия дәүләте, Төркия Җумһурияте дәүләтенең карары нигезендә ачылды татар редакциясе. Төркиянең рәсми хәбәрләре белән бердән дөнья хәбәрләрен дә җиткерәбез. Дөньядагы вакыйгаларга карата аңлатмалар бирәбез. Һәм әлбәттә инде Татарстан белән Төркия арасында, Төркия белән Русия Федерациясе арасындагы мөнәсәбәтләр белән бәйле төрле чаралар турында киң кырлы мәгълүмат җиткереп торабыз. Сезнең укучыларыбыз кайда? Сез кемгә беренче чиратта кем өчен эшлисез? Әлбәттә без бөтен татар дөньясына эшлибез. Татар диаспорасына Татарстан. Әлбәттә иң мөһим урын алып тора Татарстан Җумһурияте, Русия Федерациясенә яшәүче безнең милләттәшләребез. Ләкин моның бердән Америкада яшәүче безнең татарлар, милләттәшләр дә безне күзәтеп бара. Япониядә, Германиядә, башка илләрдә. Төп максат бөтен татар дөньясы, дөньядагы татар дөньясы. Сез нәрсәне күз алдына эшлисез? Менә максат дип әйттегез, нинди сезнең максат? Максат әлбәттә беренче чиратта без безнең хәбәр каналы булгач, дөньядагы вакыйгаларны җиткерү, Төркиядәге вакыйгаларны җиткерү һәм татар дөньясын борчыган, бәлки дә көн үзәк мәсьәләләргә дә игътибарны юнәлтү һәм татар диаспорасының, татарларның, дөньяда яшәүче татарларның, шул җәһәттән әлбәттә Төркиядә яшәүче татарларның мәдәни чараларын җиткерү, аларның тормышы белән танытып бару, таныштыру. Хәзерге вакытта мәсәлән тыңлаучылар, укучылар башлыча кайда сезнең Төркиядәме, әллә Төркиядән читтәме? Төркиядә дә бар, Төркиядән читтә дә бар, төрле илләрдәге Япониядән хат язалар, Америкада күзәтеп барганнарын беләбез, Германиядә һәм әлбәттә Татарстанда да күзәтеп баралар дип ышанып калабыз. Менә мәсәлән, шушы сезнең ничәдер еллык эшчәнлеккә эшли башлаганнан бирле безнең диләртәге күзәтү ясасак, сез менә нинди үзегез алдыгызга куйган максатларга ирешә алдыгыз, әйтә аласызмы нинди тенденцияләр? Максат әлбәттә тагын да киңрәк масштабта, киңрәк күләмдә милләттәшләребезгә барып җитү. Әлбәттә көннән-көн ул максат зурая бара дип уйлыйм, максатка ирешәбез дип уйлыйм. Чөнки бит элек Төркия авазы радиосының татар редакциясе ачылган чакта, ул чакта интернет юк иде, киң таралмаган иде. Кыска тулкында гына бара дип тапшырулар алып барыла иде. Соңыннан инде үзебезнең сәхифәбез, веб-сайтыбыз да ачылды, ТРТ Татар буларак ачылды ул. Тагын да киңрәк ирешү мөмкинлекләре туды. Анда бит инде бары тик хәбәрне түгел, фотографиялар, фотосурәтләр, видеоязмалар да уртаклашып, әйтик, Төркиядәге Сабан туйлары булсын, исә төрле күргәзмәләр, рәсем күргәзмәләре, төрле сәнгать чаралары булган чакта, Татарстаннан кунаклар килгән чакта, алар белән әңгәмәләр оештыру, алар белән бергә фотосурәткә төшү һәм аларның фикерләрен дә җиткерү мөмкинлегебез бар. Тагын да күбрәк ул мөмкинлек, чөнки безнең максат шул иде.
Türkiye, Татарстан, Türkiye, Rusya Federatsiyasi münasebetlerin tağında mene alğa taba östürü idi. Бұл мақсатқа таба biz барабыз деп ойлаймын. Siz buna alga tabatağın neydi maksatlar koyasınız? Neydi de olsa işçiliklerindeki jeyildiru, kengeytu, yağına neydi de olsa sizin planlarınız var mı aytırga yarasa? Planlar elbette var. Şul okravışla işlev hem bütünde Tatar tilin bütün dünyaga яңгырату mümkünlüğü var iken Tatar tili bilen beyli Türkiye'de şaxtı fenni jiyinler uzduruldu. Türk galimleri var. Bek yaxşı etip Tatar tilini öğrengen Türk galimleri var. Gelecekte belki ol Türk galimlerin fikirlerini jitkir getiririz. Ise Tatarstanda yaşayışı belki Türk kişileri vardır. Tatar tilini özleştirilgen. Tatar medeniyeti, tarihi turunda keng rəvişli, keng maştablı kitaplar yazgan, eserler yazgan galimler vardır. Hazırki şurada. Onların izlep tabi, onların fikirlerini de jitkir getiririz. Elbette biliriz. Türkiye'de bütünde Sadri Maksudi, Yusuf Akşuralar, Gayas İshaklar gibi bizim meşhur, donlıklı ziyalarımız yaşayan. Onlar turunda məlumat bire barabız. Lakin bugünkü günde de şu ülkede işlevşi, işenlik alıp barışı Türk galimleri de var. Onlar bilen de ilim tavırlaştırıp, onların da fikirlerini jitkirese kile. Siz niç bilirsiniz buna hazırki vakitte Tatarstan bilen Türkiye arasında medeni bağlanışlara yeterli derecede de bilirsiniz. Elle yok mu? Kişi bir qaşanda qanagat bulmay. O nedir maksatqa erişe tağın da köbrägin dili. Münasebetler bek yaxşı. Bek yaxşı derecede idi. Soňky ýyllarda Tatarstan Türkiýe arasynda münasebetler Türksoy halykara Türkiýe uýuşma betinde onu aşağı ötkerilgen şaxty sängat çoralary boldy, sabanturlar, konsertler, görgezmeler. Elbette məgulum uzan birinci ýyl elik betinde gaýbir kirinki mezgiller bolup aldı o iki ýyl arasynda Türkiýe Rusya Federatsiyasy arasynda, lekin Allah'a şükür onlar uzdy. Tatarstanda o çaqda da hatta betinde Tatarstan ýylbaşy Rüstem Minnixanov şu münasebetlerini ýaklap kildi, medeni şoralaryna, ykdysady ilimterler saklanyp kalsın. Şu garaşyn bildirdi. Allah'a şükür hazırki wagtda Türkiye hem Rusya Federatsiyası arasında münasebetler joýga salındı. Münasebetler ilimterler qabat ornaşdyryldy hem şu jähetden Tatarstan hem Türkiye arasındaky medeni bolganaşlar, ilimterler de tagynda köbeýir dep ışanyp kalabys. Siz eğitip gitseniz bile Tatar matbuatında özgärişlerini siz özünüz gözetesiz. Bu bütünde zor soruk eğer biz bir gözetüleriniz vardır sizin Kazaklar. Mene şu şaştırıp karasak Türkiye matbuatı, Tatarstan matbuatı. Türkiye matbuatında dünya haberleri de berildi. Başka illerdeki vakialarga gözetü berildi. Tatarstan matbuatında da şundayrak belki ol yağı kim bulup turadır. Tamaşaçıga, uzun okuçularına türlü illerdeki vakialarını jetkiriyor. Hem elbette Tatar içinde milli gazetler, milli matbuat olgaç, milli ana tilini, doğan tilini üstürü, şu ülkede nindi fenni işenlikler başkarala, medeniyet, sanat olsun, tarih bilen beyli olsun. Elbette bugünkü şu zamanada kişi okurga yaratmıyor. Bu bir şımbarlık. Kişiye kıska məlumat gerek. Uzun makaleni okuşlar hazır pek azayda kimedi. Şunu şurada yaşayız, kişi köprek televizyonda qarayındı. Okulan şaqta kıska məlumat jetkiriyor. Kerekli hem kıska məlumat. Şunday janr belki bugünkünde tağında mühimdirek dep oýlaýym. Çünki hazırki ýaşlarda men şoýdy faraz kılam. Oku niye bir kim şida almay hazır uzun aýbyrini okaýanlar. Kıska hem tügel maglumat jetkiriyor. Bizning tapşular işinde şoý bulrak diýiş dep oýlaýym. Men şunday garaşda. Kıska hem tügel maglumatny jetkiriyor. Bu kişige tagynda gyzyklyrak. Elbette aýrym edebi anlatmalar ise türlü makaleler bolarga mümkin.
Алар да булырга тиеш, алар да үз урында торырга тиеш. Ләкин буның янында, моннан тыш тагын да менә шушы кызыктырырлык рәвештә язылган кыска хәбәрләр, кыска язмаларда булырга тиештер дип уйлыйм. Бездә без ешкына әйтелә торган сүз инде менә басма матбугат мидип һәм ул дөрестен шундый бер күзәтелә, шундый бер күренеш. Mesela şu 98 yıl deyip biz alsak da bir küp topkarga Müslüman matbuatının tirajı kimi de elindedir. Muharça bulmagan matbuat barlıkta kili bine Türkiye'de neşe gözetesiz. Onda da bine basma matbuat. Ул bütün dünyada күзәтелгән бер әйбер. Шул ук Англиядә да бар, ул хәтта кайбер газетлар бөтенләй ябыла, бары тик интернет аша гына тарала. Әйтеп торам бит, бүгенге көндә кеше кызганыч укырга яратмый, узын әйберне укырга яратмый. Аңа күз белән карау кирәк. Беренче чиратта телевидение, интернет хәзер безнең кешенең беренче чираттагы әйбер. Менә ул мөмкинлекләрне кулланырга кирәк. Бәлки дә кәгазь рәвешендә bunlar кимү бәлки дә табигый бер барыш булырга мөмкин. Менә siz ничек уйлыйсыз, без бит инде теге шундый фикерләрдә әйтеләме, теге тугандаш төрки телләрне берләштерә торган ниндидер бер уртак тел кирәк дигән фикер әйтелә. Менә сез ничек уйлыйсыз? Татар теленә хәзер яңа сүзләр барлыкка килә. Татар теле белән шушы ниндидә булса теге үзенчәлекле юл белән китергә тиешме? Әллә бөтен төрки телләр белән сезнең фикерегез ниндидер теге универсальләшү юнәлешендә барырга тиешме? Шул хакта ниндидер фикерләр ишеткәнегез бармы? Андый өлкәдә минемчә бар нәрсәне үз табигый барышына калдырырга кирәк. Тел дә бит инде кеше кебек, тормыш кебек үзе камилләшә. Әлбәттә, еллар буе татар теле аерым бер тел буларак камилләшкән, үскән, башка телләр дә шулай. Үзбәк теле, казак, кыргыз телләре, төрек теле, элекке госманлы теленнән күп дәрәҗәдә аерылып тора. Хәзерге менә бүгенге заманча, модерн төрек теле. Табигый барышка калдырырга кирәк. Әлбәттә, галимнәр бу өлкәдә эшләргә тиеш, уртак тел өстендә. Эшләсеннәр. Ләкин тормыш нәрсә күрсәтә, аны вакыт күрсәтер. Бар нәрсәне табигый барышка калдырырга кирәк. Ләкин галимнәр әлбәттә эшләргә тиеш. Үзендә әйтик татар телендә элек кайсы нинди терминнар кулланылган элекке чорларда, башка төрки халыкларда нинди сүзләр, нинди терминнар кулланыла. Бу галимнәрнең, тел галимнәренең вазифасы. Аны әлбәттә башкарырга тиешләр. Ләкин бөтен нәрсә вакыт күрсәтер. Табигый барыш үз ролен башкара бит инде. Менә хәзер яшь әйтелә торган фикер бит инде менә яшьләр телне югалтып бетереп бара. Сез менә ничек күрәсез? Сезнең язса фикерләрегез бармы бу турыда? Ничек телне югалтуны туктатырга мөмкин иш шул? Мөмкин булмаган бер нәрсә юк ул. Бары теләк кенә булсын. Теләк булган чакта бар нәрсәне эшләргә була, башкарырга була. Тел бит инде ул Аллаһ Тәгалә дөньяда ничә милләт яралткан. Безгә телләрне биргән, телләргә аерган. Төрле йөзләрчә, меңнәрчә ничә телләр бар дөньяда. Тел бирелгән ул бит Аллаһның бер аманаты дип аны кабул итәргә кирәк. Демәк, без аны сакларга тиеш. Саклау ничек? Әлбәттә, гаиләдә сакларга була. Ләкин дәүләт тә бу эштә үз вазифасын башкарырга тиеш. Татар телен өйрәнү, татар телен мәктәпләрдә укыту. Мен әлбәттә ата-аналарны аңлыйм. Бөтен дөньяда, әйтик, кайсы илдә яшәсә дә, ул илдәге телне өйрәнергә мәҗбүр, чөнки башка телдә баласын эшкә урнаштырып булмый, укып булмый. Аны аңлыйм. Ләкин татар кайсы илдә яшәмәсен, иң беренче чиратта, әлбәттә, ул илнең телен бик яхшы белә, бик яхшы үзләштерә. Һәм үз ана телен, туган телендә саклый. Шуңа күрә инде әйтеп, Төркиядә торып та татар телендә тапшырулар алып барыла икән. Бу Төркия дәүләтенең татарларга, татар теленә биргән әһәмиятен күрсәткече. Татарстанда да татар теле югалмас дип уйлыйм. Аны әлбәттә яшьләргә ничек өйрәтергә, ничек тәрбияләргә. Яшьләр вазгыятка карый. Татар телен өйрәнсәм, кайда эш табам татар телен? Ләкин алар уйламагыз, татар телен яратсагыз, менә бүгенге көндә мин татар теле ярдәмендә эш хакын алам. Үземә эш таптым. Безнең хезмәттәшләребез дә шул рәвешле.
татар телен белгәнгә күрә эшлибез. Бүген дә аякта матди буларак эш хакын алабыз. Татар телен менә күңелегез белән яратсагыз, бар ул сезне ярдәм итәчәк тормышыгызда. Татар теленә тугрылыклы булып калсагыз. Ләкин әлбәттә мәктәпләрдә татар теле өйрәтелсә, сакланып калса, ул бик яхшы бер гамәл булыр иде. Аны инде җитәкчеләр уйларга тиеш, нидер бер уртак фикергә килергә тиеш. Нинди мөмкинлекләр бар, нинди усуллар кулланырга була татар телен саклау өчен мәктәпләрдә. Менә һәр кеше нәрсә эшли ала дип белисез. Кеше нәрсә эшли ала. Кеше әлбәттә беренче җиратта теләге булса, үз гаиләдә, үз балаларын үзе өйрәнсен, сөйләшсен татар телендә. Кирәк шарта таләп итәргә дә була. Татар телен кулланышын арттырылу өчен. Бу инде кешегә бәйле нәрсә. Кешенә теләк булса, телне сакларга була. Менә сез ничек күпләп киткән татарлар Төркиягә киткән, алар яшьләр үз телләрен саклап калганмы? Тиешле дәрәҗәдә. Авылларда яшьләр белә. Ләкин шунысы кызык, хатын-кызлар тагын да яхшырак сөйләшәләр. Үз телләрендә. Нишләптер белмим. Менә хатын-кызларның татарча сөйләшүе тагын да чиста, матур. Анда да әлбәттә теге соңгы вакытларда инде яшьләр шәһәргә күчеп урнашкан яшьләрдә татар телен белү бәлки кими барадыр. Фәкать соңгы елларда Татарстан белән булган мөнәсәбәтләр ярдәмендә татар яшьләрендә кызыксыну уянды. Татарстанга килгән татар яшьләре бар, Төркиядән килгән татар яшьләре бар, төрле биредәге татар яшьләре форумнарында катнашалар, татар яшьләре көннәрендә катнашалар. Ул кызыксыну уянды һәм интернет аша да татарча өйрәнүчеләр күбәйде. Әйтик, Истанбулда татар теле курслары ачылды узган ел. Теләүчеләр анда барып та татар телен өйрәнә ала. Аны Ләйсән Шаһин дигән безнең милләттәшебез галиме алып бара татар теле курсларын. Шулай ук теге Төркиядәге татарлар турында сөйләшсәк, Истанбулда мәсәлән без татарлар үзегез әйттегез, татар теле курслары ачыла. Шул вакытта Төркиянең баш каласында татарлар актив түгел кебек. Бу нәрсә белән бәйле? Ул беренче чиратта әлбәттә Истанбул зур шәһәр. Анда татарлар да күбрәк яши. Анкарада татарлар, татар җәмгыяте бар. Алар инде күбрәк мәдәни чараларына игътибар бирә. Алар бәлки менә күчеп килгән төбәкләргә бәйле. Анкарада яшәүче татарлар безнең Кытай ягыннан күчеп килгән татарлар. Истанбулда исә Госманлы вакытында күчеп килгән татарлар да бар. Алар да бар. Ул төрле факторларга бәйледер. Истанбулда, Искешәһәрдә бик актив алып баралар. Ләкин шулай да әйтим, Анкарада татарлар да менә соңгы елларда тагын да узган вакытларга караганда чагыштырмача әйтсәк, тагын да актив алып бара. Аларның җәмгыять рәисе, җәмгыять әгъзалары Татарстанга килә, конгресска киләләр. Конгресста булып татар дөньясы татарлар конгрессында катнаштылар. Узган елларга караганда бар нидер үзгәреш, нидер актив эшчәнлек сизелә. Анкарада да үзгәрешләр бар. Анкарада татар җәмгыятендә. Сез Татарстандагы татар матбугат чараларын белән хезмәттәшлек итәсезме, аларны күзәтеп барасызмы? Ни дәрәҗәдә бу хезмәттәшлек? Яки сезнең башка мәгълүмат табу чыганаклары бетми? Безнең хезмәттәшлегебез бар иде. Әйтик, Татмедиа белән дә килешү төзелгән иде безнең компания арасында, ләкин аның мөддәте бетте бугай. Менә узынайтылу өстендә эшчәнлек алып барыла. ТНВ каналы белән хезмәттәшлек бар иде. Аның да вакыты бетте. Кабат узынайту өлкәсендә хәзерге вакытта барыш дәвам итә. Ул эшләр алып барыла. Әлбәттә, безнең эшебез шул. Татарстан белән татар матбугатын күзәтеп барабыз һәм киләчәктә дә бәлки бу килешү дәвам итер. Шул исәптән Татмедиа белән Татмедиа һәм ТРТ безнең телерадио компаниябыз арасында да ул килешү кабат узынайтылыр дигән өметтә калам. Татар матбугатында менә сезнең фикерегезчә төп проблема нәрсә? Нәрсәне күрәсез? Төп проблема нәрсә менә татар матбугатында?
Өзегіз mesela özegizin redaksiya işindesinler, siz bir ağırlık geçirəsiz deyip ağırlık narsa. Yok tip ağırlık bitini kişi tağında köbürek məlumat berige tırışı. Tağında yaxşırak, lakin mümkünlikler koşakta bulmuyor, ölgürüp bulmuyor, vakit tarı bula, hizmetkarlarının sonuna jetmiyor, tağında köbürek işisi kele. Problema demek değil mi? O tabii bir barış, tabii bir proses diye bolayım yani. Belki kadrlar problemisi vardır. Mesela sizge hizmetkarlar alıp koyduk ki ya ki sizde onday problem geçirdiniz. Kadrlar elbette problem. Kadrlar tağında köbürek hizmetkar olsa, bek şart bulur edim elbette. Yaki onda belgili bir ne var? Kaideler var, prosedura var. O bizge beyli tügül. O yukarı ciddiçilikке beyli hem kanunlarga, koy bir andağı kaidelerge hem vaziyetke beyli bir. Hemen Türkiye'de Tatar tilini kamil bilgen işlevçi hizmetkarlar var mı? Hizmetkarlar diye aytıyoruz. Kamil bilgen jurnalistler var mı mesela işlerge ezir, yeki olarını tabi kıyın mı? Yok, işlerge ezir buluşlar var elbette. Bizden Tataristan'dan Türkiye'ye Kiev'den çıkan bizim milletveşlerimiz var. Kiev'e çıkan kızlarımız var anda. Tatar tilini kamil revişte biluşu ildeşlerimiz var elbette. Kaçanlar bütünde Tatarlar Türkiye'de şunday zor vazifalar bilegenler vazifa bulmasa da onların tesiri deyip il siyasetine bulgan hazır şunday şahıslar var mı onlar Türkiye'de yeki yok iken ne için dökülüyorsunuz? Asır başında bulgan. Demek her nenin uz zamanası diye aytagını bilmem. O çaqta bitmek Yusuf Akşuralar hem başka körünekli şahıslar bizde var idi. Sadri Maksular da var idi elbette. Ondan son yıllarda da tanılgan şahıslarımız buldu elbette. Hazırki vakitte de yok deb aytib bulmay, lakin elbette Kırım Tatarları tağında aktifrak. Bu bir şımbarlık bu mümkünde. Kimlerden bilesiz isimlerini atayasın mı Türkiye'den zor vazifalar bilegen bizim tanlarımız var mı? Hazırki vakitte mi? Hazırki vakitte aytib bulmay. Şunun sebebi mi? Kızık idi mesela bizime. Sebebini bilmiş olanı belki ol çaqtagı şartlar şolay tudurgandırandım nilerini seyret yağından neyse məqsədə umtuluş yağından ondan sonra bu onlarda ol umtuluş belki kiməgəndir ise başka türlü işlərə köbrə ihtiva verənlərdir. Onu aytı bik ağır. Elle Tataristan sayıktı mı? Efendim, necək? Tataristan sayıktı mı elle? Yok, aydı uylamıyorlar. Yok, belki memleket gibi kişiler ilişkimetiydi. Bu vakitte bütün şunu siyasetçiler çıkan. İyi. O bulurga mümkün değil elbette. Çünkü onlar da bitinde şu yerlerden köçüp gitken kişiler idi. O şurlarda. Onun belki niye devam etkendir. Bundan algan şu umtuluş, bilim, ona barıp ondaki bilim bilen birleşkeş tağında güçlü hale gelgendir. Türlü farazlar ularga bula bu ülkede. Türkiye iller bütünde çok, Türkiye'de inziyalar toplumda eğitimini Tataristan ne derecede rol oynuyor Türkiye işi. Çünkü bütünde hazır ilikli Türkiye devletler pek çok, lakin o vakitte belki az bulgaçlığına var. Münasebet Elbette birinci şiratda Tataristan Türkiye için Rusya Federasyası bilen bir köpür vazifasını başkarı. Rusya Federasyası'nda Türkiye Müslümanlar köbrek yaşayışı bir cumhuriyet olarak görülür. Tarihi bir şehir. Kazan Hanlığı şırından, Altın Orda şırlarından, Bulgar devleti şırından kelgen bir devlet bitinde bir burungu devletinin varisleri bitinde bir de yaşayışı. Tatarlar elbette Tatarlarga da ehemmiyet birilir. Şu hesaptan da bölüm. Hem gıylim yağından da bitinde Kazan burungu bir qala, biri de hazırki Türkologiya ülkesinde de işlerine kalıp barala, tarih ülkesinde galimler bilen irimtada uğraştırıla, aytip bitinde Türkiye'deki türlü cemiyetler bulsun, devlet uyuşmaları bulsun, İslam dünyası bilen,
Türkiye dünya bilen kızıksınışı resmi uyuşmalar Tatarstanda uçaşılı etkili şol Bulgar tarihi Bulgar toylugunda biçinde türlü çaralarda katnaşarlar. Şoşu jihattan ol elbette kızıksını uyandıra. Tatarstan hem şehri Kazan tarihi kala. Siz buna özünüz nişik kuresiz albatta bağlanışlarını dağındanlığa duyuşuyla indi şaralar ötkörü gerek? Şaralar ötkerile, bulay da ötkerile, jiterli ötkerile, o tağında köbeyir de bölüm. Hem biçinde bizim ijdekçiler ilk yaklı şaşılar ötkerilere seferler uyuşturula, indi iqtisadi münasebetle urnaştırıla, köpten türgüne biçinde Tatarika təqdim etü şarası ötkerildi, Türkçe'ye tercüme edildi. Türkçe'ye tercüme edilge varyantı təqdim etü şarası ötkerildi İstanbul'da. Bu şaralar artardı bölümüne şoşu yönelişler devam etse iki yoklu elbette. Türkiye'de Tatar medeniyeti, Tatar galimleri hem etik sanatçıları biri de indi Türk galimlerinin, Türk sanatçılarının işenliğe tanıtılsa bu ölümteler dağında köbeyir hem devam ederdi bölüm. Sizge de rahmet. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы